Ничек кайфлар? Гөлдән апа. Ришат, сине күптән көттеләр. Менә бу ике кыз вообще менә синең өчен генә килгән. Мин шулай дип уйлыйм инде аны. Сиңа шундый кичкенә генә информация, ләкин хатының моның турында белсә бер дә шатланмас. Киләләрме сине карарга бүген җанатарларың? Бүген минекеләр өйдә, җанатарлар килә. Яра, безнекеләр килер булайса Сезнең өчен кем җан атачак? Кем өчен сез җан атачаксыз бүген? Кем өчен? Мин әлбәттә Ришат өчен җан атарга килдем. Ришат кынамы? Һәм тагын бик күпләр. Кем бар әле? Ну әйтеп бетерегез инде. Кем өчен тагын җан атырга? Менә ил яшин киреп киттем. Ey рәхмәт, Гөлдания Хайруллина. Тәки әйтмәде бит теге исемне. Ләкин мин беләм, кем өчен җан атачак. Сер булсын әле. Әлбәттә ул серне шешәчәкбез без бары тик пирамида сәхнәсендә. Бик зур рәхмәт. Тагын килеп җиткән артистларыбыз бар, ахрысы кем? Бу артистлар түгел, булар мега артистлар. Буларга хыялланучы Айваз Садыров белән Гөлназ Сафарова. Булар алып баручылар. Булар безнең көндәшебез түгел, булар безнең дусларыбыз айрат. Дус булырга кирәк булар белән. Татар радиосы алып баручылары Айваз Садыров һәм Гөлназ Сафарова. Бары тик алар гына соңгы 20 елда Татар җыры фестивален алып барарга дәгъва кылалар иде. Гөлназ Сафарова, Айваз Садыров. Гөлназ бик җиңелчә генә киенеп килгән. Бүгенге һава торышы турында бер нәрсә дә белмәгән ахрысы. Гөлназ әле генә Египеттан килгән дигән бер информация килеп җитте безгә, мәгълүмат. Юк, мәгълүмат башкарак иде. Юк, менә күрәсезме, ни өчен Египеттан кайткан Гөлназ? Чөнки ул бик каты кызылган. Үзе түгел, әмма иреннәре бик каты кызылган. Моны күрәбез без. Чөнки ул иреннәрен генә кояшка чыгарып куйган. Чөнки ультрафиолет үзегез беләсез. Мондый кояшлы көндә бик начар тәэсир итә ди. Рәхмәт, буларга сорау биреп өлгермәдек, чөнки башка артистларыбыз бар. Айваз белән Гөлназ, бушатыгыз әле кызыл келәмне зинһар өчен. Рәхмәт. Илназ Бахамир Сөләйманова. Рәхмәт. Рахмат, әйдәгез керәбез әкрен. Айваз, сәлам, спасибо. Отлично, друг. Илназ Бах. Туганнары килгән. Әйбәт. Эльмира, ничек кайфлар? Әйдәгез, басыгыз менә монда камерага, безне Балтачта карыйлар хәзер. Турыдан-туры трансляция. Әгәр әйтәсез, әйтә аласыз барлык тамашачыларга үзенең сәламнәрегезне. Сәлам. Kimler karasında da karasında selam. Әтиләргә, якыннарга, туганнарга барысына күп сәлам. Рәхмәт. Иң мөһиме карасыннар. Карасыннар. Эльмира Нагыймова. Эльмира Нагыймова белән менә бер яшь кенә туташ монда, кем дип белик? Поклонница, Чаллыдан килгән. Поклонница. Ярып килдеме сиңа Чаллыдан? Үзе килде, ул конкурста җиңде. ТМТV. Ничек? Хэштег или нәрсә лучший? Иң яхшы хэштег нинди конкурс идесен? Калаш. Иң Иң яхшы калаш нәмәсе җиңгән Лилия. Фамилия? Лилия, сине хәзерге вакытта якыннарын карыймы телевизор каршында? Алар монда барыбер сәлам әйт. Кайдан син Чаллыдан бит? Чаллы сәлам дигән. Шавы сәлам. Ай молодец! Менә шундый булырга кирәк. Әгәр дә үзегезнең җырышларыгыз белән чынлап менә монда күпме кеше хыяллангандыр, ләкин бары тик Лилия генә ия булды әлеге бәхеткә, кызыл келәмнән узу бәхетенә. Бирсен Ходай. Инде уңышлар алдагы тормышыгызда. Юк, фотога төшү. Һичшиксез фотога төшү булачак. Сезгә дә суыкмысың инде миңа гынамы? Ишетмим. Җылымы сезгә? Юк. Бийба кирәк, шуңа күрә сезгә. Сез җылына алмыйсыз. Менә бит ул. Охранник белән ниндидер ике матур туташ. Гүзәл Әхмәтова. Башкортстан. Диләрә Иллидинова һәм Илдар Әхмәтов. Татарстан. Гүзәл Әхмәтова, бик ерак китмәгез, бик матур күренәсез сез. Ничек кайфлар, Илдар? Илдар, сез дә менә Гүзәл белән басыгыз әле зин карашын. Ничегрәк әзерләндегез бүгенге тамашага? Шундый позитив Караш. настроение белән. Яхшы, Илдар. Hava turuşuna da karamazdan bizden көңелле, күтәренке кайф.
Илдар, Тик білесің әйтті ме? Илдар біраз гына. Әгәр дә яңгыр яуса, пишен үсә дигән Менә сүз. кемгә Әгәр салкын дә түгел. пишен үссә инде, димәк, Алла берсә эш була дигән сүз. Кемгә суык түгел Диләрә Илелетдиновага, Диләрә. Нәрсә җылыта сине эштән? Болашақ премиялар өсті, жылтып тұра іште. Һәм тамашачыларның мәхәббәте. Әлбәтте. Әйдәгез, сәламнар юллагыз инде тамашачыларга. Алар сезнең өчен килгәннәр бүген. Җанатырга, әлеге кызыл келәмгә сезгә без уңышлар телибез. Озак тоткарламыйбыз. Безгә монда җылы, безнең эштән җылтып тора торган батарейкалар бар. Ә сез рәхим итегез, узыгыз. Пирамида га. ТМТV премияларын тапшыру тантанасы дуслар. Бүген берничә сәгатьтән сез кадерле тамашачылар телеэкраннардан күрә алачаксыз. Беренче булып әлеге тамашаны. Әлбәттә инде без алып баручылар Айрат Ильясов. ТМТV телеканалында топ клип тапшыруның алып баручысы. Иң яшь, иң популяр алып баручы иде ул 5 ел элек. Ләкин хәзер бу булай түгел, илмә, Булат. Рифат Зариповны күрәбез без әлегә шиби костюмыннан. Иң юан безнең җырчыбыз. Лилия Гимадинова Аның һәм өчен Билаз чакыртмакчылар бүген. Лилия Хайруллина. Ләкин Билазга сыймады Рифат Зарипов. Ә сез ТВ арасында. беләсезме ничә Рифат уртада бара? Чөнки Ничә? әгәр дә җил исә, аны җил Чыртылып алып китәргә китәчәк. мөмкин. Аблай кызлар аны тоталар. Әлбәттә, аның кесәсендә кирпич сыймаган бүген бу пиджак эшенә. Рәтә ул кирпич тутырып җир кесәсенә. Ә бүген ике кызны тотып бара. Әлбәттә, телевизион тамашачылар кулларыннан гына тотып бара дип аңларга кирәк. Матур киемнәр, матур образлар сорау биреп өлгермәбез, чөнки инде алдагы җырчыларыбыз да килеп өлгерде. Так, килегез монда тизрәк, алайса тирләтә монда. Бигезсе. Рифатка бер сорау бирәсем ки, андагылар фотога төшә торсыннар. Кил Рифат, әйдә, кил монда. Ике лилия арасына бас әле. Ризат Рамазанов һәм Зинира Рамазанова. Минем башта сорауым бар иде Рифатка. Рифат, менә син ике лилия арасында Фотога төшә торыгыз менә. Беләсезме? теләк тели аласың, нинди теләк теләр идең, әйдә. Мин инде теләкне Менә алдан кара. әйттем, машинага утырганнан исән саумына шушы бүгенге Бу телефон синеке хәзер, әйбәт короче. кенә уздырып чыгарга насыйп булсын дидем. Амин. Рәхмәт кызлар, барыгыз. Әйдә, Анда суграк, монда җибе суграк. беткәнче менә монда басабыз, әйдә. Сезнең белән дә 1-2 секунд әңгәмә. Булат, сиңа тапшырам. Беренче сорауны бирәсез киләм. Нәрсә көтәсез сез бу премиядан? Бу премиядан нәрсә көтәбез без? Без көтәбез яңа тамашачылар, яңа хисләр, эмоциялар. Һәм бер сорауым. Ярар, эмоциялар аңлашылды. Бу сезнең карагыз әле матур киенгәннәр. Стилист кем? Стилист. Стилист Зинер үзе. О, молодцы, бик матур. Бик матур. Узатып калабыз, давай, пока. Ә тегүчесе кем? Ателье Так, Куин! менә безнең стилистлар турында сөйләшеп киттек. Надежда Аюпова. Очень известный модельер. Надежда, как настроение, как дела? Сегодня отличное настроение. Наконец-то в Казани наступила погода прекрасная. Надежда, а как со стилем в татарской эстраде? С каждым годом тенденция куда идет? Тут там, Развивается. Молодцы. Вот В гору? в гору и красная дорожка появилась. Идет полная американизация. Спасибо. Зур рәхмәт жатабыз сезне. Динә ханым, Рафаэль абый. Фото. Кирегез, яма менә монда безнең фотога төшәргә була. Фирдус Тимаев килде үзенең командасы белән. Бик текә машина белән килделәр. Бик текә машина. Бу машинаны күрсәтеп алсагыз да була әзрәк. Машинасы БХ-6 иде. Все, жукламый обратно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Сәлам, Фирдус, сәлам. Фирдус, бас әле менә монда. Машинагыз текә. Сезнең Бас әле басыгыз, бас. Фирдус. Сырау. Син копейкада килгән булдың, ашынлыктан нинди машина яратасың, әйдә шындырысың әйтеп. Түгел ул шестерка. Мин бөтен машиналарны яратам, чөнки йөртсен генә ватылмасын. Иң мөһиме шул. Шуңа күрә үзем без бүген копейкада килмәдек, шестеркада килдек. Чөнки безнең копейка ватылып калды. Шуңа күрә нинди машина булса да иң мөһиме йөрсен ди. Прада буламы, Мерседес буламы, BMW мансы мөһим түгел. Рәхмәт Фирдус. Рәхмәт. Затабыз сине командаң белән. Фирдус Фирдус әле ул безнең җырлау китапшыралы баручысы. Ва абыз. Алсу Абылханова һәм Артур Марат дуэтын каршылабыз. Татарстанның атказанган артистлары. Ишесе дә. Алсу
Ничек Йөрәк, кайфлар? ярсу. Аллабет. Siz bik көпкәмсез, бик матур. Комплиментларны яудырып торыйк әле. Кызыл келәмнән керәм дигәч инде шулай ук кызыл күлмәк киергә булгансың, шулаймы, юкмы? Алсу, менә Әйе, мине монда. тапта бузмасалар ярый. Менә монда басыгыз әле, бас, менә Әйе, бас менә Өстенә монда. китерәле. Артур, Марат, Артур, килегез, кил. Фотода чыгылачак. Алсу, син бик матур дип әйттеме? Сиңа Марат белән Артур. Юк, әйтмәделәр. Ак җегетләр. Мин әйттем. Алар гүл алдылар. Җиңәргә телисезме бүген? Алар гел шулай диләр. Җиңәргә телисезме? Выиграть. Миңа все равно. Барбырмы? Әйбәт икән алайса. Безнең әлбәттә фото буламы бу, видеомы мин аңлап бетермим, ләкин Главное дело участие Артур, диләр. Марат, алар замана белән бергә аяк Резида атлыйлар. Шарафиева. Аларның да смартфоннары, перископлары һәм инстаграмнары бар. Ринат Гыйльфанов һәм Резида Шарафиева бүгенге Ринат язгы, кояшлы эссе көндә рәхим итегез безнең яныбызга. Bir sekund bukvalno az gina qotırib olamiz sizni. It sovuqda buzilmay degan shunday so'z bor emas, siz buning bilan kelishasizmi yo'qmi? Yara o'ynab aytam. Nechuk kayflar? Kayf, big yaxshi. Мин Зөфәр Гариповтан сораган идем, яшь калуның сыры нидә дип. Сездән дә сорыйк әле. Менә шушындый Менә шул салкында басып тора. Яшь калачаксың. Әйбәт, әйдәгез кертеп җибәрик. Зур Туктара рәхмәт. гына күрмик зинһар өчен. Хәмдүнә Тимергалиева һәм Нәфкат Нигъматуллин. Легендалар аяк басты кызыл көлемгә. Алкышлар кирәк монда. Хәмдүнә Тимергалиева, Нәфкат Нигъматуллин. Нәфкат абый, хәерле кичләр. Исәннәрмесез? Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Хәмдүнә апа, Хәмдүнә хәмдүнә. апа. Ба. Хәмдүнә апа, Хәмдүнә апа. Сез инде барыбер дип әйтергә бик тәҗрибәле җырчылар буларак, яшь җырчыларга теләкләрегез нинди? Нинди теләк әйтер идегез менә хәзер? Әле сәхнәгә аяк басып килүче җырчыларга. Сәхнә бәхете телим. Безнең халык, җырлы халык, кем булдыла барысы да җырласыннар. Дөнья иркен бит, матур. Хәмдүнә апа, һәр вакытта шундый киң күңелле. Нәфкат абый, сездән дә бер-ике. Мин дә кушылам, озын гомерле булсыннар. Һәр кем үз юлын табып, менә шулай иҗат көннәр узып. Молодцы. Шулай бик үз матур юлыгызны сүзләр. табыгыз сез дә. Яшь башкаручылар. Тәҗрибәле кешедән. Ә без үзебезнең кызыл юлдан озатабыз пирамидага Хәмдүнә Тимергалиева һәм Нәфкат Нигъматуллинны фотога төшеп әлбәттә. Безгә җылы, безгә се. Tag'in bir mashinamiz kelib jetdi. Kim kelgan? Бии басып торыгыз, дуслар. Халида Бегичева түгелмесең бу? Нәгүзә һәм Филүс Каһира. Ай, bu күлмәкләр, Халида ханым, бекерак китмәгез, басыгыз әле безнең яныбызга. Шулай ук сөйләшеп аласыбыз килә. Филүс Каһировтан монда. Филүс Каһиров әлегә автографлар биргәндә, сабыга төшкәндә TM TV телеканалы тамашачыларына теләкләрегезне ирештерегез әле менә хәзерге вакытта телеэкранда булучы безнең тамашачыларыбызга һәм телеканалга гомумән. Күңелегенә әйбәткән шулай дәвам итсә иде шушы бүген безнең кызыл ковер шулаймы? Бас монда, бас. Һәм дә күп җырчылар, күп матур тавышлар яңгыраса иде Ходаем. Шушы изге теләктә матур кояшлы көннәр, матур җырлар һәм тамашалар күңелегенә ял итеп бүген. Филүс, сиңа шундый бер сорау бирәсем килә. Син бүген җиңәрсеңме? Җиңәм. Молодец. Молодец. Озатабыз. О, нинди кешеләр килеп ирешкән. Ерак араларда ялгыр итеп килгән. Татарстанның, Башкортстанның халык артисты. Яракка җырчыбыз Айдар Галимов. Галимов. Мин аңламыйм, кая депутатның тән сакчылары? Нишләп депутатның тән сакчылары юк? Айдар абай. Әйдәгез менә монда. Менә монда басабыз. Исәнләшеп алайык. Менә безне хәзер Башкортстанда карыйлар, менә турыдан-туры трансляция бара.
Сәламнәрегез бармы? Менә кем сезнең өчен җан ата? Бүген җиңәрсез дип уйлыйсызмы, юкмы? Менә шундый сорау. Җиңәргә булмаса без килеп тә тормас идек монда. Ах, менә бу чын җитәкче сүзе, конечно. Юк, җитәкче буларак әйтмим. Җитәкче буларак та әйтмим. Беренче рәттә әлбәттә җырчы буларак һәм бүген минем тамашачыларым исеменнән әйтәсем килә. Чөнки ерак Башкортстанда булсын, төрле төбәкләрдә барыбер дә минем өчен җан атып торган тамашачыларым бардыр. Һәм аларга күп сәламнәрем һәм уңышлар. Зур рәхмәт! Айдар әфәнде, Бик зур рәхмәт. инде сатабыз сезне пирамидага, сәхнәдә күрүбез дип ышанабыз монда. Айфара төркеме, бу инде безнең бабайлар заманында җырлаган төркемнәрнең берсе. Алмаз. Ничек кәефләр? Аллаһ шөкер. Рәхмәт, бутылы җавап булды. Кирегез җегетләр. Килеп иреште безнең Мөнир Ахмаев, Ранил Нуриев һәм Юк, алай түгел. Булар ТМТV телеканалының алып баручылары һәм баш мөхәррире Лилия Кадырова. Bize fotoğraf çıkmalı yani. Bıdık şu çevik. Biz sizni bir saatdan kutamiz. Piramida ko'ngil ochuv o'zagida bir saatdan boshlanib ketajak shu premiyaning tantanali ulushi ham endi ko'pgina artistlar bizning bugun statuetkalarga ия bo'lacak. Shulaymi Bulat? Albatta, haligi premiyaga ega bo'lacaklar, lekin biz boshda fotoga tushamiz. Ranil, rahmat, siz tushdingiz Liliya bilan fotoga. Bizning